Hürmetli cemaat, mine Tuğan Yak, Tüstübe şehri. Bizden en iyi yaktan aytdım indi. Alarını 14 buun şutlap barganlar. Bir vaqtda kelip çıktı kağazı, şejere. Alar belki şultigi Yekaterina Abi patşalarını sürgen. Alar şultigi Оренбур губерниясына көшкәч, шунда Казан губерниясынан мәҗбүри. Шуннан инде теге Сиит Слобода, хәзер инде татар каргаласы. Соңдан инде шул теге Переволодский район дигән, Зубачи дигән сөйләгән бит әле Кипр утравында мәрмәр заводының хуҗасы. Biz Zubachидан ди. Амин шунда искә килмәде. Безнең әни дә алар бит ике Зубачи инде. Шуңа күрә искә килмәде. Кайсы Зубачи дип сорарга, бәлки безнең авылдаштыр. Алар бит ерак тугандадыр әле бәлки ул. Менә шулай күрдегезме? Кайда? Әллә кайда утрауда, Кипрда. Фотосы да бар әле. Менә шушында менә узып киттек. Шушна узып киттек. Ни булган ия? İçtimak uzak jinaладыр. Аны инде шуннан инде теге тыя башладылар. Запрещенный уршать мышлю. Запрещенный булды. Ул канун буенча шулай әйтергә кирәк аны. Ошалар. Шул инде шунда бер кичкә җил чыкканда килгәндә ул көнне газетта чыккан Мәүлүд унлы шаяклы дип шуны берсе мазаклаган. Татар бит, татар фамилиясе булды, калмый инде ул. Күрдегезме, алар шул якка баргач, әнә безнең татарлар Төркиядә кызганычка каршы хәзер мәрхүм инде алар. Алар мәсәлән Güvenç дигән, үзләре татар. Güvenç ул теге ышаныч, доверие ягъни. Шунысы икенчедән безопасность, куркынычсызлык. Шулай дип әйтергән нәрсә дип әйтергә инде, ничек? Ашык рәвештә әйтә алмыйм иде тизгенә. Вот, шуны әйтәс килә. Минем туган якта Төстүбә, шулар әни, алар 14 буын шул язылып барганнар. Шуны әйтәс килә, алар менә мәсәлән Төстүбә шәһәрендә торган, аларны хатта 1896 елны переписта, әллә 97 микән? 97дер бәлки. 1897 переписалар, мәсәлән анда 30 Yok, ni хәтле әле 10 мең халык яшәгән. Минемчә, 10 мең халык. Шуның 25%-на якын, 24% татар булган. Менә шулай әйтәс килә, менә революциядән соң урамнарның исемнәрен үзгәрткәннәр, нигәдер. Революция кадәр хатта рәсми рәвештә, мәсәлән, анда Просвещенский, мен бит анда әни яктан теге ике туган, икеләтә туган, двоюродный инде. Апам инде торадыр мәрхүм шунда. Просвещенский 23 шунда мен анда килеп кунак булып китәдер мәсәлән. Тагы нәрсә? Ике тәрәзәдән ике катлымы бинаны күрәдер ак кирпичтән салган. Инде ничә ел узгач аңладым, миңа сөйләделәр, ул мәчет булган, революция кадәр зур мәчет булган. Беләсезме, җәмәгать? Урамны да Просвещенский дип, шул революциян тик атаганнар, революция кадәр. Ул нинди исем алып барган? Менә уйлагыз, урысча әйтмешли, догадайтесь. Мәчетле урам, мәчетле дигән, Мечетлинский дип урысча, Мечетлинский дип, күрдегезме? Не мечетный дип, а Мечетлинский, мәчетле дигән. Татар нигезендә исеме Мечетлинский дигән. Шунасы инде анда хатта теге берсе урам Ташкентский дип мәсәлән аны. Ул шул исем калды, чөнки алар Ташкенттан килгән үзбәкләр сәүдә итеп ул вакытта тимер юлдан туры Элемтәе. Ул шул яктан карбыз, кавын китереп, бигрәк талар күбесенчә инде карбыз бездә үсебездә яхшы үсәдер. Хәзер дә бар инде. Аны имеш кавынны алып киләләр, шуннан саталар үзбәкләр. Шуңа күрә үзбәк күп булгач Ташкент дип, шунасын инде бу районында, шәһәр районын Ташкент дип атап киттеләр инде. Шуңа күрә Ташкент дип. Кем тузга бара, ял итергә шунда Ташкент дисә белергә тиеш. Нигезендә кайдан килеп чыккан шул исем.
Инде тағы айтасым килә, мәсәлән, анда Крюковский деген, шул Ташкентка килеп керәсез син районына. Крюковский, барта Оренбургский, ул Струково деген. Вот. 19 ғасырның кайсы елларында инде 20-16 елда туган мәлләү, шул 30 еллар, 40 еллар, 50 еллар шуда рудникның хуҗасы булган. Ул хатта теге ни белән Александр II патша белән дә таныш булган ул әле. Шуңа күрә элек әллә хезмәт иткәннәр маллар. Ул һаман хатта теге статский, действительно статский советникмы 4-й, ул 4-нче ранг булган. Хатта генерал, ул теге генерал дип, генералмы дәрәҗәсендә булган ул мәсәлән. Шул урамнан китәс, хәзер инде анда язган Оренбургская, бывший Струковский дип. Менә Крюковская бердә язмаганнар. Анда мен бер вакытта хата белем бирәләр ие, ул имеш таш урам дип. Ул таш урам булган, таштан салган булган. Шуна карамастан, әле кем белә, бәлки безнең сәүдәгәрләр дә шул ниткәннәрдер аны, акчасын чыгарып салгандыр. Әйтәсе килә. Ул бит җәмәгать Татарская дип урамны атаганнар, Татарская улица дип. Ник аны соңыдан менә большевиклар имеш, без интернационалистлар имеш ди. Ник шул ни учы булган аларга, татарларга менә. Татар революция әллә катнашмадымы? Аны Оренбургда мәсәлән, ни Космос кинотеатры янында, мәсәлән, шунда таш тора. Оренбургны яклаганда көрәшеп шул татарлар, башкортлар вафат булган. Шуларга багышлап, шунда әллә җирләгәннәр аларны. Җирләгәнме, юкмы? Шул ташларга, шуларны багышлап таш куйганнар шунда. Космос кинотеатры янында, Караван сарай каршысында анда. Юлны үтсәң генә. Менә татарларга бит, алар бит инде лайыклы. Анда ташта язгач та инде хатта татармы, башкирмы дип. Ник аны менә татар урамын ник алай иткәннәр? Хатта Мәскәүдә дә улица теге Татарский переулкны землячки дип атаганнар. Менә тотып алып имеш атарга кирәк. Башка урам җитми. Кайсы урамлар исемен калдырганнар? Мәсәлән, Уральский, Ташкентский. Вот. Мәсәлән, ул Персиянова сез шәһәргә килеп кергәч, ул булган Екатерининская урам мәсәлән. Тагы нинди әле әйтәсе килә. Хәзер Володарского мәсәлән урам, Кладбищенский дип, анда бәлки зиратлары булган ул православ халыкның. Вот. Менә Красноармейский дип әйтәләр, ирония судьбы дип, беләсезме? Анда мәсәлән мәчет таштан салган, хатта Струков, мен аны интернетта барам, мечеть Соллецкая дип, төстүбә мәчетләр дип, анда хатта бар бер чыгарылышында Струковта ярдәм иткән. Таштан салганлар мәчет, ул сакланып калган. Аны радиостудия булды соңыдан, Брежнев чорында соңыдан менә бер кеше сатып алган да, өйне шунда ремонт ясап, мен шунда барып видео төшереп куйган иманы хатта. Шуны әйтәсе килә. Красноармейский урам, менә теге әйтәләр, ирония судьбы. Красноармейцлар бит дингә каршы булган. Менә кызганычка каршы оныттым инде. Искә төшерсәм, шуны әйтермен тагы. Исеме шулай булган. Яңадан инде революция. Шул урамда ничек инде мәчет тоталармы? Юк, юк иткәннәр аларны. Хатта алар теге аларның Воскресенский собор дигәнме? Шунда аны шартлатканнар 30-нчы елны. Шартлатканнар, бик зур шунда колонна белән ясаган. Шуны да жәлләмәгәннәр большевиклар. Җәмәгать нигә сөйлим? Сез менә Алла бирсә җәй көне төстүбәгә барачаксыз. Күбегез, күп сездән арагыздан. Белсәгез, сезгә кызык ул. Хатта шул менә татар мәктәбе кая булган анда. Кайда мәчетләр булган, кая татар урам булган. Бу ата-бабаларыбыз, безнең ата-бабаларыбыз шул урамларда торганнар, шушы мәчеткә йөргәннәр. Алар энергетиксы булырга тиеш. Тарихта эзләрдә калган хатта. Шуны белеп шунда йөрегез. Сезгә бәлки ул кызык булыр шунда. Тарихын белегез Төстүбә шәһәренең. Шуның белән тамамлыйм инде, вакыт бетеп бара, кызганычка каршы. Исән сау торыгыз.